рюкзак, потом деньги были. Әлеге кадрда ришвәт алучының букчасында 2 һәм 5 мең сумлык акчалар салынган. Җинаятьче хәзер рәшәткә артында республикада коррупция очраклары узган ел белән чагыштырганда 20% арткан. Сәламәтлек саклау өлкәсендә дә бу чирне әлегә җиңә алмыйлар. Ришвәт инвалидлык алуда аеруча киң таралган. Төзелеш өлкәсендә дә ялган схемалар белән җайлы гына байырга телиләр. Ә кайбер депутатлар үз кремнәрен яшерүне кулай күрә. Былтыр безнең 2 кеше генә булса, быел инде ярты елда безнең 3 кеше үз вазифаларыннан махсус азат ителде. Һәм мәсәлән, ул Яшел Үзәндә, ул Түбән Кама һәм Актаныш районында мәнфәгатьләр конфликты булгач, үз керемнәре чыгымнары турында дөрес мәгълүматлар бирмичә, мәсәлән, бер кеше 100 миллионнан артык сум акчасын үз дөрес күрсәтмәгән. Мәктәп балалар бакчалары һәрберсе зур контрольдә. Күптән түгел Казанның 101-нче мәктәбендә ата-аналардан еш кына акча җыялар дигән шикаят килә. Тикшерү үткәргәннәр, хукук бозу очрагы ачыклана. Мәктәп турында да, балалар бакчасы турында да, һәм көлиятләр дә турында. Һәм инде без шундый мөрәҗәгать килсә, тикшерү уздырабыз, анализлыйбыз прокуратурага, я бүтән оешмаларга бу мәсьәләне дәвам итәбез, җибәрәбез инде. Моңзарлар еш кына халык контроле системасына да килә, мәгълүматны ришвәтчелек бүлегендә язып калдыралар. Порядок обращения. Әлеге категория буенча шикаят бирү тәртибе аерым, алар хөкүмәт карары белән беркетелгән һәм яшерен булып санала. Халык контрольне ришвәтчелек белән бәйле 172 хәбәр килгән, 83 мөрәҗәгать буенча җинаять эше ачыла. Руслан Сындинов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.